Обылы энелек Гыймрановлар Казан шәһәреннән җәйләрен әби-бабайларда уздыручы үсмерләр дини лагерьне 4нче ел рәттән үз итә. Өйдә дә әти-әниләр белән бергәләп намаз укый булып чыкты алар, шуңа да белемнәрен ныгытыр өчен бирегә киләләр. Нравится сюда ходить. В этом лагере я научился одной суре. Кормят вкусно. Ә менә абыйлы энелек Гайнуллиннарның җәйге дини лагерьга тәүге тапкыр килүләре. Мы приехали из Казани. Без Казан шәһәреннән Нурлатка әби бабай янына кайттык. Бу лагерьда бик кызык, уйныйбыз, намаз укырга өйрәндек. Укытучы әйбәт, тәмле ашаталар. Хороший преподаватель. Мәчет каршындагы дини лагерьга 30лап бала йөри. 2 дәрес дәвамында намаз уку нигезләренә, тәһарәт алу нишкәлекләренә төшенәләр. Кичкенә сүрәләр, азан, Аллаһны искә алу дугаларын ятлап, илешчә гарәп алфавитын өйрәнәләр. Здесь интересно, учишь много сур. Мне нравится здесь учиться, играть. Друзей нашел. Я тоже хожу сюда 4-й год, тоже учу суры, играю, учусь. Нравится это знакомство с новыми детьми, которые сюда приходят. Мне очень сильно нравится, потому что здесь очень много друзей можно завести. Я выучил суры, научился брать тахарат. И тәңге 9-га килеп, нашаларын бергә бетә. Аларын көнгә 2 занятие. Наш абитлар аларын 12 шартада, абит монда, наш монда безнең 2 поварыбыз, безнең авыл кызлары. Аллаһка шөкер, нашалар пешәләр инде аларга ашлар, кайнар ашлар, аларны чыгалар урамга. Бүгенге көн программасында дини дәресләрдән тыш саф һавада футбол уйнау. Бер атна дәвам итәчәк лагерь азагында балаларга бүләкләр өләшүдә каралган. Киләсе атнадан мөселман лагерына кызларны кабул итәчәкләр. Гөлназ Хәсән, Рөстәм Шаһапов, Нурлат хәбәрләре.